Матур, ямлы язлар безгә, күркәм бәйрәмнәр алып килә дип башланып китә чираттагы тәбрикләү хатыбыз. 29 март көнне безнең яраткан туганыбыз, иң олы апабыз, зур әниебез, Дилисә Сөгет кызы Хәбибшина 60 яшьлек матур гомер бәйрәмен каршылый. Кадерле без Әтәч авылында Нәрифә белән Сөгет Галләмовларның ишле, тату гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Әти-әниебезнең төп таянышы булып, үзеннән кече булган тагы 3 энекәшен, бер сеңлекәшен карап, бәхетле, уңган кыз булып үсә. Базытамак мәктәбен тәмамлагач, укуын Нефтекама шәһәрендә дәвам итә. Биредә пешекче һөнәрен үзләштерә. Бәхетен дә читтән эзләмәде. Авылның иң уңган, иң асыл, иң шаян күрше егете Рәиф Риф улы белән тормыш кордылар. Тормыш иптәше хәрби кеше булганлыктан, туганыбызга төрле шәһәрләрнең хәрби частьләрендә яшәргә, эшләргә туры килә. Читтән торып технолог һөнәренә ия була. Бүген туганнарыбыз Пермь шәһәрендә күпләргә үрнәк булып яшиләр. 2 балага гомер биреп, икесендә яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, башлы, күзле иттеләр. Бүген үсеп килүче 2 оныклары өчен сөенеп, алар янына һәрчак кунакка барып, җан атып яшиләр. Кызлары Лиана Уфа шәһәрендә, уллары Руслан Пермьдә яшиләр. Төрле шәһәрләрдә яшәсә дә туганыбыз сайлаган һөнәрләрендә тугры булды. Хәрби частьләрне тәмле аш-сулар белән сыйлады. Гомумән алганда безнең апабыз кебек барлык эшкә дә уңган, туган җанлы, бик ярдәмчел, изге күңелле, олы йөрәкле кешеләр юктыр ул. Ерак яшәсә дә туганыбыз туган нигезгә еш кайтып йөриләр. Әтәч авылындагы туган нигезнең йортын тергезеп, бакчасында яшелчә җимешләрен үстереп, нигезебезнең нурын сүндермичә, сүрелдермичә балкытып яшәүче, энекәш сеңлекәшләрен бергә туплаучы, изге, олы, җанлы зат ул. Мең рәхмәт сиңа, безне шатландырып, яхшы киңәшләрең, җылы, төпле сүзләрең белән ярдәм итеп, безнең өчен җан атып яшәгәнең өчен. Инде киләчәктә җизни белән пар канатлы булып, кадерләп үстергән балаларыгыздан тик игелекләр генә күреп, рәхмәтләрен генә ишетеп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп булсын сезгә. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качанда изелмәсен. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Ходай сине мәрхәмәтеннән аермасын, безнең өчен күз карасыдай сакласын. Әни кебек якын апабыз, ягымлы йөз, йомшак сүзле син. Кечкенәдән синең назны тоеп, җылылыгын тоеп үстек без. Юбилеең котлы булсын, апабыз. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Иң изге теләкләр белән туганнарың Рәмил Наилә, Ришат Рәмисә, Рәзинә Ирнис, Рифат Ләйсән һәм аларның балалары. Истәлекле күркәм гомер бәйрәмегез котлы булсын, хөрмәтле юбилярыбыз Дилисә Сөгет кызы Хәбибшина. Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөкердәшеп яшәргә язсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Yaşımda, benim tırmışımda Suya sima yürek sırların
Her şok direk senin kinaşların Şın көңілден әйткен сүзләрің Сиңа матур тіләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Сиңа матур тіләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Тылсымнарга иядер син апам Туганлыкның кадерен беләсең Фәрештәдәй изге җаным белән Безнең хәлгә һәр чак керәсең Сиңа апам матур теләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Сиңа апам матур теләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Saf күңелең, ылы йөрәгеңдә Һәр вакытта синең изгелек Бер-береңә шатлык бүләк итеп Яшик апам, яшигер килеп Сиңа апам матур теләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Сиңа апам матур теләкләрем Бәхет телим бәйрәм көнеңдә Озын гомер бирсен Ходай диеп Кабатлыймын менә бүгендә Озын гомер бирсен Ходай диеп